Безнең бу төп очрашуның максаты инде Илшат Абдуллаевның төрки яшьләренең лидерларының берсе Азербайҗаннан монда безгә кунакка килү. Менә без монда бүген җыелдык. Аның хөрмәтенә. Һәм инде бүгенге сөйләшүдә без шулай ук уйлыйбыз. Төрки яшьләрнең киләсе корылтаена әзерлек мәсьәләләрен. Һәм инде әйтеп үтәргә кирәк, элегрәк елларда, 90 елларда төрки яшьләр хәрәкәте башлангач, төрки эшчәнлекне алып баруда Төрк учаклары оешмасы белән Төркиядән эш алып бара торган башлангыч елларда. Ул чорларда 15ләп кеше, 15-20 кеше башкарма комитетта эшлидер. Бүгенге көндә инде ул төрки хәрәкәт төрлечә булды, күтәрелгән чагы да азрак очрашмаган вакытларда булгалап алды. Ә бүгенге көндә безнең бу төрки хәрәкәтне алып баручыларының иң төп эшен безнең ике дустыбызга, Азербайҗан дустыбызга җилкәсендә бара төште дип әйтергә кирәк. Берсе Илшат Абдуллаев булса, икенчесе Акрам Абдуллаев. Алар бүгенге көндә бу Төрки яшьләр оешмасының эшен тартып алып бара, алып баралар. Минем инде шуңа әйтеп китәсе килә, безнең төрки халыклар кайчандыр без бөтенебез бер телдә сөйләшкәнбез, ләкин инде шул географик аермалыклар булганда гына телләребезне гел кайбер вакыт аңлап та бетермәскә мөмкин. Бүгенге көндә төрки илләрнең кайберләре бәйсез булса, бер өлеше бәйсезлек алмаган әле. Мөстәкыйльлек, колониаль колониаль дәүләтләрдә гомер кичерә. Ләкин безнең кайчандыр Билги Каган әйткән, төрки халыклары гомер буе бәйсезлек турында уйнадылар. Алар һәрвакыт бәйсез булырга тиеш диделәр. Һәм инде менә без бүгенге очрашуда менә шушы төп темаларның берсе бәйсезлек, туган телебезне саклау, традицияләребезне саклау, ничек тә булса төрки халыкларны алдынгы цивилизацияләргә яңадан күтәрү өчен сөйләшербез дип уйлыйм. Беренче итеп сүзне Чаллы Азатлык яшьләр берлеге рәисе Илмирга бирәбез. Да, Тәлгать абый безнең инде бөтен җыелышның төп максатын, нинди сүзләр алып барыласын әйтеп бетерде. Нәрсә әйтәсем килә? Монда безнең үзебез генә түгел, бу Азатлык җыелышының гадәти генә булмаган утырышы. Инде монда ерак Азербайҗаннан кунаклар бар. Шулай ук безгә терәлеп торган булса да, әмма барыбер ерак һәм бик сирәк кенә күрешә торган Чувашстаннан ниләребез, кардәшләребез бар. Һәм шулар белән Алла теләсә, бәлки тагын бу якын Идел буенда төрки яшьләренең ничек бергә бергәләшеп эшләве буенча да сүз кузгатырбыз дип уйлыйм. Хөрмәтле Türk dünyasının büyüklerinden, Türk dünyasının aksakallarından Talgat Bey, Zunnur Bey, Abdülbari Bey, hürmetli dostlar, hürmetli gençler, hürmetli büyüklerimiz, dostlarımız, canlarımız. Azerbaycan'dan sizlere çok selam getirmişim. Dostlarımız, davadaşlarımız, soydaşlarımız sizlere pek selam gönderdi. Ve ben min ancak öz adıma değil, onların da adına burada. Bugün bir günlük de olsa geldim. Burada olmak benim için şereftir. Benim için saadettir, sevinçtir. Şad oldum sizin hepinizi böyle güzel, yaxşı görmeye. Bundan sonra da sizlere, sizlerin ailelerine, sizlerin çocuklarınıza, eşlerinize, hayat yoldaşlarınıza xoşbəxtlik, saadət, sevinç, mutluluk arzu edirəm, diləyirəm. Türk dünyası gençliği sizlerle büyümeye başladı. Bugün bizlerle sürür, devam eləyir. Yarın sabah bu gençlerle daha büyük zirvelere, dağlara, taşlara, çayırlara sığmayacak büyüklükte olacak. Ben ona inanıram, ben onu görürəm. Ona göre çok söz söylemek istemiyorum ama Bugün çoxlu-çoxlu konuşarıq, danışarıq, aytarıq bir-birimizlə, anlaşarıq. Mən əminəm ki, bundan sonra da mən buralara gələndə sizləri hep ayaqda, hep qüvvətli, hep güclü, hep qat'i görəcəyəm. İnşallah. Sağ olun ki, bizi kabul elədiniz, bizi davet edəndiniz, çağırdınız. Bir daha rəhmət sizlərə. Sağ olun. Hörmətli Ülşad bəy, Təlat abi, Zinur abi, sizni işinizni min həm də sizin də işinizni min dörtəgizni min bik hörmət etəm, bik yaratam, siyəm. Siz Türkiye dünyasının Türkiye yaşlarını birləşdirüge yol açdınız, həm də birgələşib bugünkü gündə Türkiye dünyanın Türkiye dünyası Yaşlar Birligin buldurdunuz, həm də bunun üçün sizə əlbəttə hər birinizə zor rəhmət, həm də bu ulu iş. Мен ышанам, biz яшьләр дәвам итербез бу эшне. Сез безнең бүген кунагыбыз һәм без сезне күрергә бик шатбыз. Мин менә Азатлык татар яшьләре берлеге рәисе буларак сезне чын күңелдән сәламлыйм һәм дә кечкенә генә сезгә бүләгебезне тапшырасым килә. Çok sağ olun. Җәмәгать, менә шундый безнең Татарстаннан шундый матур шарф булыр инде истәлеккә сезгә бу Бакуга кайтканнан соң безне искә алырсыз. Çok sağ olun. Һәм ансы гына да түгел, үземнең күкрәгемнән булса да бирәсем килә. Менә шундый кечкенә генә безнең тамгабызны. Так, сезгә берне башлай кадасак, матур булыр иде дип уйлыйм. Чын йөрәктән диген. Чын йөрәктән, әйе. Шул, рәхмәт. Çok sağ olun, Yasin, çok sağ olun. Без менә Азатлык оешмасы ничек кенә авыр булмасын, үзебезнең эшебезне дәвам итәргә тырышабыз һәм дә хөрмәтле Илшат бей, беләсез, бездә кануннар кырысланды. Русия кануннары çok авыр бүген. Әмма ничек кенә булмасын, оешмабыз алга таба эшләргә тырыша. Менә Тәгать абый Әхмәдишин 2000 елда Азатлык газетын башлап җибәрде. Һәм дә без аны узган елдан бирле яңадан чыгара башладык, яңа форматта, яңа төсле гәҗит итеп, һәм дә менә бүгенге көндә Аллага шөкер, соңгы саны менә август саны 5000 тираж белән чыкты безнең, 5000 данә oldu. Алга таба иншалла безнең газетабызны 10000 данәгә җиткермәкче булабыз. Иншалла. Шундый максат куйдык без. Азатлык гәҗите ул бүгенге көндә бәйсез, багымсыз татар фикере, милли фикер булган газетасы. Әйе. Чөнки бүгенге көндә күпчелек газет, журналлар, онлар дәүләт газеталары, он һәм дәүләт фикере белән. Безгә дә татар милләтчеләренең үз фикеребез булган газетабыз булдыру кирәк һәм дә Азатлык гәҗите шуларның берсе. Шуны да сезнең белән таныштырып китәсем килгән. Çok sağ olun, teşekkür ederim. Azadlık sözü de, özü de, təşkilatı da, gazeti de bizim için mukaddestir, kutludur. Sağ olun. Мин өметләнәм, Төрки дөнья Яшьләр берлеге алга таба да үсер һәм үзенең дөньяда, төрки дөньяда үзенең ролен, көчен зурайтыр, чөнки андый оешманың килүе булу бик кирәк. Чөнки безнең өчен дөнья төрки яшьләр берлеге ул база, һәм дә без анарга нигезләнәбез, һәм дә аның принциплары ул дөнья хокуклары принциплары, һәм дә бөтен дөнья белән аралашыр өчен ул да безгә кирәк, чөнки менә безгә корылтайлар ул өстәмә рух өсти, өстәмә көч бирә, һәм дә корылтайда танышып кайткан саен без күбрәк эшлибез, күбрәк эшләргә тырышабыз, яңа идеялар табабыз. Һәм дә аны алып барган өчен сезгә бик зур рәхмәт белдерәсем килә. Evet, evet. Sonra veriyorum hediyelerini, evet. Bizi için Tatarlar için. Ben çakçak gördüm. Her şeyi unuttum. Ver diye. Biz hepsi biliyoruz. Revolüsiye kadar bizim Azerbaycan kardeş Tatarlar oldu. Biz şimdi de biz sizi Tatar deyip düşünüyoruz. Çok teşekkürler. Siz bizi buraya geldiniz. Bizi kadir et. Bizi büyük yaptınız, büyük adamlar yapıp uzaktan geldiniz. Size her şakta Allah Teala sizge mutluluk versin, yol versin, güzel yol versin. Tataristan'a çıkanda her zamanda güzel yol. Sağ olun, çok sağ olun. Bu hediyeler benim için çok değerliydi. Ben bunları bir sene, bir yıl yemeyeceğim. Çok sağ olun. Teşekkürler. Teşekkür ederim. Sağ olun.